Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева исәнмесез. Бүгенге чаралышның төп темалары. Фаҗигале вакыйгаларның берсе. Ознакайда Ленинград блокадасы каһарманнарын һәм Холокост корбаннарын искә алдылар. Җинаятләрне ничек ачуны беләләр? Бөгелмәдә студентлар хукук тәртибе саклаучылары эшләре белән танышты. Су сиптергечкә үсә, утны үткәрми торган махсус киемнәр, су каплаучылар. Әлмәт янгын сүндерүчеләре үзләренә алмаш әзерли. Ознакайда Ленинград блокадасы каһарманнары һәм Холокост корбаннарын искә алдылар. Чара шәһәрнең төбәкне өйрәнү музеенда узды. Катнашучылар, сугыш чоры балалары, ветераннар, хәрби комиссариат вәкилләре, Ознакай политехника техникумы студентлары, мәктәп укучылары. Истәлекле очрашуны безнең төшерү төркемендә күзәтте. Тулырак Эльмира Шәрифуллина материалында. Белгәнебезчә, 27 гыйнвар көнне Ленинград блокадасы өзелүнең 82 еллыгы билгеләп үтелә. Блокада чолганышы вакытында Ленинградта 2,544,000 кеше, шуларның 400,000-гә якыны балалар була. Блокада вакыты эчендә шәһәр буенча 150,000 снаряд җибәрелгән, 4653 фугус бомба ташланган. Һөҗүмнәр барышында 17,000 кеше үтерелгән һәм 34,000 кеше яраланган. 3,000-нән артык бина җимерелгән, 7,000-е зыян күргән. Очрашу ул вакыттагы авыр тормыш, әче күз яшьләре, халыкның батырлыгын тасвирлаган хатирәләр, истәлекле чыгышлар белән үрелеп барды. Венера Гыйльманова ул дәһшәтле еллар турында күз яшьләре аша сөйли. Аның әбисе үзенең 3 кечкенә баласы белән Ленинград чолганышында калып, ул дәһшәтле елларның бөтен ачысын татыган. Әбиләрнең инде туры җирләре булмый. Алар бомбоубежищега поселяться итәләр. Встают на учет, им дают карточки на паёк. Шунда 10-15 километр шушы ипи алыр өчен әби балаларын бәләкәй генә 8 ман җир ясап куя. Ош балалар башта кайнар су саладыр, им тозлы суды. Аннары чәйнәп шул кара янган ипине ашатадыр, инде бәләкәй генә ди, җибетеп ди. Кара икмәк тәмен, блокаданың барлык авырлыгын үз җилкәсендә татыган кешеләр белә ди Венера Гыйльманова. Әлеге очрашу шулай ук Холокост корбаннарын искә алу көне буларак та билгеләп үтелде. Тарихи чыганаклар күрсәтүе буенча 1945 елның 27 гыйнварында нацистларның Освенцим, Аушвиц концлагере корбаннары азат ителгән. Бу дата кешелеккә каршы җинаятләр турында искә төшерү булып тора. Чараны уздыруның максаты тарихи дөреслекне саклау, батырлык һәм фаҗигаләр турында хатирәне яшь буынга тапшыру һәм чын батырлык үрнәкләрендә ватанпәрвәрлек тәрбияләү. Бөгелмәнең эчке эшләр бүлегендә ел сайын уздырыла торган студентлар десанты бөтен Россия акциясе булып узды. Полиция хезмәткәрләренә кунакка аграр көллиятның 3 һәм 4 курс студентлары килде. Алар хукук тәртибен саклаучылар белән шәхсән аралашып, хезмәткәрләрнең эше белән танышты. Тулырак мәгълүмат алдагы материалда. Студентлар очрашу шәхси состав белән эшләү бүлеге начальнигы Игорь Ганиевның сәламләү сүзләреннән башланып китте. Ул балаларга эчке эшләр органнарына хезмәткә алуның төп шартлары һәм кандидатларга куела торган таләпләр турында сөйләде. Аннары әңгәмәне иҗтимагый совет рәисе Наталья Кулагина дәвам итте. Ул студентларга полиция бүлегенең бурычлары һәм эшчәнлеге, шулай ук студентлар десанты бөтен Россия акциясының максатлары һәм бурычлары турында сөйләде. Бу акция берничә төп бурычны хәл итә. Ул балаларны полиция хезмәткәрләренең эшләре белән таныштыра. Эчке эшләр органнарының абруен күтәрә һәм шулай ук яшь буынга полициянең бу җаваплы һөнәрнең никадәр мөһим булуын һәм һөнәр сайлауда ярдәм итүен күрсәтә. Аннар студентларны эксперт криминалистика бүлегенә алып керделәр. Бирдә тәҗрибәле экспертлар балаларны криминалистик методикалар белән таныштырдылар. Саклык һәм игътибарлык таләп итә торган эзләр белән эшләү үзенчәлекләре турында сөйләделәр. Шулай ук полиция хезмәткәрләре вакыйга урынына бара торган криминалист махсус чемоданнарын күрсәттеләр. Мы специалисты, которые занимаются осмотром места происшествия, это следственное действие, которое требует как раз-таки изъятия, доказательную базу мы должны собрать. Эчке эшләр бүлегендә узган экскурсия музейда дәвам итте. Биредә студентлар хукук саклау органнары тарихы белән таныштылар. Хезмәткәрләрнең батырлыклары һәм вакыт узу белән полиция эшенең ничек үзгәрүе турында белделәр. Мне очень понравилось, на самом деле, планирую. Миңа чынлыкта бик ошады. Укуымны тәмамлагач бирегә эшкә керергә уйлыйм. Бу эш җәмгыять файдасына бара. Мин үз җәмгыятемә файда китерергә, халыкка ярдәм итәргә теләр идем. Аннары студентлар десантында катнашучыларны бүлектә хезмәт итүче этләр белән таныштырдылар. Кинология хезмәткәрләре этләрне эшкә ничек сайлап алуны
алуны һәм 4 аяклы хукук сакчыларын пенсияга ничә яшьтә озатулары турында сөйләдем. Аннары 4 аяклы иптәшенең нинди командаларга өйрәтелгәнен күрсәттем. Әлмәтнең янгын сөндерүчеләре дә үзләренә алмаш әзерли. 23-нче коткару янгын сөндерү бүлегендә моның өчен даими кунаклар кабул итәләр. Шундый очрашуларның берсеннән репортаж алдагы минутларда. Үсеп килешү буын арасында үзеңә алмаш әзерләү иң мөһим бурычларның берсе дип саныйлар безнең республикада һәм шуңа күрә бик күп һөнәр ияләре үзләренә кунакка студентларны һәм мәктәп укучыларын чакыра. Шулай итеп урында алар булачак һөнәрнең барлык үзенчәлекләрен сөйләп аңлатырга телиләр. 23-нче янгын сөндерү бүлегендә кунакларның күпчелеге студентлар. Булачак һөнәрләрен инде сайлаган кебек булсалар да, алар әле дә эзләнүдә күрәсең. Шуңа да бирегә килергә үзләре теләк белдергән. Янгын сөндерүчеләр һөнәре бирешми торган булулары белән кызыктыра. Алар кешеләрне коткара, актив тормыш алып бара. Килгән саен яңалык беләбез ди кунаклар. 4 көнгә бер кисе торучы коткаручылар арасында яшьләр дә, олылар да бар. Мисал өчен Наил Шайдуллин биредә инде 37 ел хезмәт куя. Бер ияләшкәч, эше дә, кешеләре дә якын, ди ул. Беренче пожар югары мактамада булды. Исендердек. Килү белән Вайтыл янында бастырдым, машина йөртүче янында. Начальство сүзен бозарга ярамый. Иң башта беренче пожар чыкканда машина йөртүче янында бастырдым. Ул нәрсә охшаш шуны эшлисең. Гаиләнең нинди яхшылыклары бар? Менә икенче гаиләдә шундый яхшылыклар бар. Bütün dərləv, bütün işgələ dərləv yürüyüz. Bütün ailədə bulğan xəllər ailədə qala. 23-нче янгын сөндерү бүлеге начальнигы Марат Габдрахманов сүзләренчә, биредә буыннар дәвамчылыгы күркәм традицияләрнең берсе. Коллективның үз династияләре дә бар. Өстәвенә монда очрашуларда янгын сөндерү җайланмалары, автомат янгын хәбәрчеләре куллану, бер сүз белән әйткәндә, ут профилактикасы турында да сөйләргә онытмыйлар. Коркынычсызлыкларын саклау буенча үзләренә тиешле нәтиҗәләр ясыйлар. Бездә булып киткәннән соң без аларга төрле историялар сөйләбез инде. Нинди сәбәпләр аркасында янгын чыгу, аларны аңлатабыз, аларны киңәш итәбез инде. Күршеләренә игътибарлырак булырга, өлкәннәргә игътибарлырак булырга, төрле неблагополучныйлар, антиларга игътибарлырак булырга өйрәтәбез инде. Кунакларга янгын сөндерү хезмәте турында сөйләп кенә калмадылар, көндәлек эшнең асылын да күрсәттеләр. Кул көрәше, шахмат, квиз, өстәл уеннары һәм бүләкләү тантанасы. Әлмәт политехник техникумында студентлар көнен күңелле һәм спорт дәрте белән билгеләп үттеләр. Быел программада яңа интерактив элементлар да бар иде. Бу көнне укуны җәмәгать эшчәнлеге белән бергә актив алып баручыларга аерым игътибар бирелде. Активистлар төрле олимпиадаларда һәм чемпионатларда җиңүчеләргә һәм призерларга яшел сертификатлар тапшырылды. Бу махсус бонус уку вакытында бер өстәмә ял көнне хокук бирә. Шундый ук сертификатлар 2 төркем эчендә уйнатылды. Әлмәт политехник техникумда бәйрәм атмосферасы хөкем сүрә һәм әлбәттә аны тудыруда студентлар үзләре дә теләп катнаша. Әлеге минутларда концерт программасы һәм төрле уеннар оештырылган. Иң көчлеләр армрестлинг буенча киеренке бәйгедә, эрудиция яратучылар мавыктыргыч квизда, иң күңелле өстәл уеннары сөючеләр не игры мини ярышларында билгеле булды. Бүген Әлмәт политехник техникумы зур белем бирү мәйданчыгы. Анда 13 белгечлек буенча 2300дән артык студент белем ала. Үзләре әйтүенчә, җаваплылыкка карамастан, хәзер аларда ачышлар, дуслык һәм шәхес формалаша торган искиткеч вакыт. Элина Хакимуллина 4нче курс студенты. Уку вакытында яңа белемнәр алып, дуслар табып кына калмый, үз потенциалын ярышларда катнашып тормышка ашыра. Техникумга миңа яңа дуслар барлыкка килде. Без дуслар белән конкурсларда катнаштык һәм без төрле урыннар алабыз. Студентлар көне төрле чорларда да энтузиазм белән билгеләп үтелгән. Политехник техникум бу традицияны хөрмәт итә һәм ел саен студентларга иҗат, күңел ачу һәм аралашу өчен мәйданчык оештыра. Студенческая жизнь, жизнь человека. Кеше тормышында студент чак ул бик күп нәрсә белән бәйле булган иң кызыклы этап. Бу этап кешегә үсәргә, үзен иҗади яктан тормышка ашырырга, куелган максатларына ирешергә һәм иң мөһиме киләчәк турында ныклап уйларга мөмкинлек бирә. Задуматься о будущем. Программа буенча бию ярышлары һәм автоматны сүтеп җыю да оештырылды. Колабызның айсберг чыныктыру клубы исә алтын юбилейын каршы алды. Салкын суны гомер юлдашы итүчеләр җәмгыятен колабызның мактаулы гражданины Михаил Землянов булдыра. Узак еллар ул аны җитәкләп катнашучыларга сәяхәтләр дөньясына да юл ача. Кичә барышында Михаил Егорович тарафдарлары остазларын да сагынып искә алды.
Сәхнәдән Айсберг клубы гимны яңгырый. Башкаручылар да клубның актив акциялары. Һәр бире артында кимендә 10 еллык салкын су белән дуслык. Ел әйләнәсендә суда коену, сәяхәтләр, уртак фикерләр һәм чын дуслык. Бу безнең тормыш рәвеше, бәхетебез, ди алар. Это, как сказать, наша дружная семья. Бу әйтергә кирәк безнең тату гаиләбез. Безнең шундый аралашу үзәге, яхшы дусларыбыз, походлар, ярышлар, шатлыкларыбыз, кайгы борчуларыбыз уртак. Бер-беребезгә ярдәм, терәкбез. В клубе у нас большая поддержка друг друга. Бәйрәмдә катнашучыларның күбесе сәламәт яшәү рәвеше яклы әлмәтлеләр. Һәм бу матур гадәтне колабызга Михаил Землянов бүләк иткән. Аның тырышлыгы белән нигез салынган клуб узак еллар Әлмәтне салкын суда йөзүчеләр үзәге итеп тотты. Михаил Егоровичның дәртле йөрәге, сүрелмәс фикерләре күпләргә үрнәк булды дип искә алдылар. Арабыздан киткән колабызның мактаулы гражданинын. Михаил Егорович, с ним было легко работать. Михаил Егорович белән эшләү җиңел иде. Ул традицияләргә нигез салды, безгә дәвам итү җиңел булды. Татарстан Республикасы чемпионатларын уздырдык. Безгә күрше республикалардан, шәһәрләрдән күп килделәр. Безгә килергә яраталар иде. Много, очень любили к нам приезжать. Кичә барышында клуб турында басылган полувековой марафон Альметьевских маржей исемле китапны да тәкъдим иттеләр. Аның авторы Россия һәм Татарстан журналистлар союзы әгъзасы, республиканың атказанган мәдәният хезмәткәре Анастасия Вакатова. Говорит Шагит Батфолович, Айсберг, дочка Эдельвейса. Бүгінгі шарылышта шулар иде. Мин Алсынуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.